Сәлем дуслар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз. Узган атнаның төп яңалыгы Татарстаныбызда сабан туйлар башланды. Татарстан төрмәләрендә бер эксперимент үткәрә башлаганнар. Тоткын ата кешеләр балаларына төнлә йокларга ятыр алдыннан тыңлар өчен әкиятләр яздыра. Ә соңыннан ул язмаларны балаларга тыңлаталар. Психологлар фикеренчә, шул рәвешле балалар әтиләрен онытмаячак һәм аларда төнлә әкият тыңлаулары турында матур хатирәләр барлыкка киләчәк. Прокурорга әкият сөйләп булмагач, үз балаларын сөендерерләр ичмасам. 175-нче мәктәптә атышу башланган минутларда мәктәп яныннан очраклы рәвештә полицейский Ленар Мусин узып барган. Нәкъ менә шул шартлау тавышын ишетеп, беренче булып мәктәпкә йөгереп керә һәм җинаятьчене тоткарлый. Казанның үз герое бар хәзер. Татарстанда Якутия көннәре башланды. Дароба. Нәрсә? Исәнмесез дигәнне аңлата. Вәгаләйкүм дароба. Apple яңа iOS 15-не тәкъдим итте. Сизәсезме? Нәрсәне? Иске айфоннарыгыз акрынрак эшли башлаган. Атна уртасындагы көчле яңгырдан соң Казан традицион рәвештә кыска гына вакытка булса да Венециягә үрелде. Монда темплар белән су спорты төрләре буенча чемпионат 2025 елның җитүен көтеп тормаячак. Санкт-Петербургта блогер Хованскийны тоткарлаганнар. Терроризмны яклавында шикләнәләр аннан. Шилтәрдә Хованскийның пешерак фатирында аунап яткан шешәләр, фотолары таралды. Монда ни әйтәсең инде? Татар хатыны кирәк булган бу кешегә. Теләсә нәрсә җырларга тырышып йөрмәс иде. Җомгада Иннополис туган көнендә Би-2 төркеме чыгыш ясады. Казаннан яшь шәһәргә халык агылды. Кич белән җыелган шиксез бөке Казаннан ук сузылган иде. Әгәр вертолеттан караган булсак, Казанның Иннополисны бөкеләр белән заряжать итүен күреп булыр иде. Казанда узган атнада Кояшның өлешчә тотылуын күреп булды. Гүзәл Уразованың яхшы җырлар башкаруы кебек дәрәҗәдә булды ул. Сез аңлагансыздыр инде. Менә моны кадәр генә. Балташ сабан туенда арбага җигелгән ат халык өстенә менгән. Бер малай зыян күргән. Сәламәтлек телибез аңа. Ниһаять, иң мөһим яңалык. Европада континентның төп футбол турниры башланды. Кызганыч, безнең җыелма Бельгиягә каршы беренче матчта җиңелде. Ә бәлкем Зюбага Кояшта кызынырга күбрәк кирәктер. Нәрсә? Безнең үзебезнең Лукаку булачак. Артем Лукаку. Ә тегендә Ромео Дзюба. Менә шулайрак. Бу узган атнаның төп яңалыклары иде. Сау булыгыз. Тукта. Ник син теге әйбер турында сөйләмисеңме? Юк, ул тикшерү мәгълүмат кирәкме? Тукта. Ә баягына миңа әйткән әйбер турында? Юк, анысын соңыннан сөйләгән әле бага кирәкме? Тукта. Юк, монысында туктап тормыйбыз, сау булыгыз. Соңыннан аңлатырмын,